Иртен ашасаң бытқа, китерсің хотқа дейді татар халық мақале. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмлі күреш тапшыруы. Бутқа пішіріміз мекен біз бүгін аш болырмы, әбәлкім емырқа, тәбәсі барысында көресіз алдағы минутларда. Қазір қаршалығыз бүгінге қонағыбыз татар эстрадасының популяр жыршысы Рената Тей. Рената Тей, келеді Рената, рахмет, кірдір сіләге, кірді. Исен Аллаға шүкір, ой, ненде бөлектер, ненде күштен өштер алып келдің сен бізге? Міне сізге мақсус сіздің үшін алып келдім шушындай баллы құш тілі. Балда қатырылған көресің мен ішік матур еттіріп. Мен мұндай көргенім бар, әтті ауыз еткенім де бар. Бұшындай тәмілі? Бек тәмілі. Әйді бұл ешкіліз. Тапшыры біткеш, бүтініміз де бүтін коллектив білен, бүтін ұлтыз кіші отырып чай ішеміз. Әйдәдіз. Яме, зур рахмет мұның үшін, әдем сен тапшырының шортын аңлатам қазір. Көріп тұрасың, біз Мили компаниясының аш бөлмесінде, һәм бүгін сен көрәшесің Мили компаниясының шеф-поварына қаршы. Десең де бұла? Сен қорқытып жібердің? Қорықма, ярдам етем мен сеңа, жоқ. Мұның білен ярдам ете алмайым. Нәрсе екенін білесің бейді? Нәрсе бұл? Бұл? С харфіне башында. 8 март. Самса. Самса, әйе. Самса енді ол. Үш пұшмақ керек, ләкин біраз ғана теге қамыры өзге. Ол қатлы қамырдан әзірлеген бар ма самса? Әзірлеген бар, міне самсаны әзірлегенім жоқ. Үш пұшмақ әзірлегенің бар? Әлбетті. Үш пұшмақ самса турында сұран. Демек, міне бүгін сенің шынды мүмкінлігің бар. Дебют болашақ. Дебют. Әгер де тапшыру ақырында сен пішірген, әзірлеген самса нәқшылай келіп шықса, біздің тапшырыбыздың генерал спонсор болған Көкмара металл сауытсыба заводынан әлігі Көкмара табасы сеңа тапшырылашақ. Әгер де жоқ екен, шеф-поварға жіберәбіз. Пока-пока болашақ. Пока-пока болашақ. Демек, кірәшірге керек, кірәшірге әзір болсам, мен сен оңғыштар тұрайым да башлығыз. Рената, мәлі сен көріп тұрасың. Біздің ілігірек, мен қатерлен бір тапшыруда, шылай самса пішірген едік. Ол уақытта қатлық қамыр вермеділер. Мен қамыр вермегенмәді, қамыр өзіңе басырға керек еді. Бүгін жеңілейді дегенде үшін, уақытында барасыз қартыр үшін, сеңа қатлық қамыр бердік, тауық етінен тезек пішіп шықсан үшін, соған башқа бір нәрсе керек тұрғанда. Болды. Құнжық ұлсымынан. Бұз дейірсің, тұз бірен бұраш. Нәрселен башлайсың? Суғаннан, меңа қалса суғаннан башларға. Суғанны уағы етіп тұрға керек? Әйе, анары итіне тұрайбыз. Шын үзбек самсасы, ол ит һәм суған білен ғана болады. Татар самсасы нешек бұла? Бәрәңгі білен. Сен бәрәңгі райынан бұлғаш біләсің енді? Әлбәтті, бұлай. Біз бұл райынан бұлмасақ та біләбіз. Біздің татарлар ит білен бәрәңгіні қошаларын әр вақыт экономия қылсын ішін деп. Сен бұл үшті баштарғанда, мен біздің тапшырыбыздың генерал спонсоры хақында да өзімнің жылы сөздерімді әйтейім еріштірейм әлі. Тапшырының генерал спонсоры Көкмара металл сауытсыба заводы акционердік жәмғияты. Көкмара Саудия маркасы достар, ол уақыт білән сыналған сауыт саба. Әліге табаларына сіз фирменный кибетлерінен ала аласыз. Бар ол кибет Көкмарада һәм бар Қазанда 4 кибет. Павлюкина урама 114 адресі бойынша бірінші кибетлері ашылған еді, оннан соң Рихард Зорга 11Б адресі бойынша Горки парк Саудия өзағының бірінші қатында екінші кибетлері ашылды. Үшінші кибетлері Мусина урама 23Б һәм міне 4-ші кибетлері де ашылды. Ленинградский урама 27 адресі бойынша орнашқан бәхетлі кибетінің бірінші қатында. Бірінші қатында кіресіздер шында міне бұл табаларыны, анда кәстрүллеріні, зор қазанларыны, кішкене қазанларыны, зор қазанларыны тиеп, алып қайтып кетесіз. Жанығыз тілеген әйі сауыт сабы алырға мүмкін. Міне, сифатлы табалар алығыз, қолданығыз, ошларығыз тәмлі болсын. Көкмара білен бірге, деп еткелі. Рената, сен бұлай уақыт тұрысың өзі қаралы, қолым жатып тұра екен? Мен білесің ме болады, көп кіші соған тұрарға яратмай дұрым. Яратмай? Әміне мен яратам. Мен өзін де бек яратмайм, Мен яратам, мен нешік тұру ұшыры мені көресің нешік? Сен жоқшы келіп шыға? Тігішін поварларының қыбыға еме? Күсеттері күсетті ағын айда мен қорым әлі нешік.
Менә мин Суган турысын икәнсең. яртылаш күләмдә суган нәйме мен шулай. Әйе. Бөтен кеше уйлый инде аны хәзер бу бит инде мондый ире булачак дип. Һәм менә шулай торып китәм, мин аны турап әкрен-әкрен юка иттереп. Башта Беренче шулай. булайга. Әйе. Башта шулайга менә, аннан соң тегеләйгә. Анар тегеләйгә, бераздан да тегеләйгә турый башлыйсың. Менә шуннан килеп чыга шушындай чудо суганчыклар. Шулай. Ишкән барсың шундый сүз? Юк. Чудо суганчык. Юк, ал кемнең сүзе? Мин чыгардым уйлап. Ага, юк. Менә кара. Хоп. Китте. Күрдең? Менә дуслар, 8 ел тәмле көрәшне алып барып, бүген мин суган турарга өйрәндем. Дисәң дә була. Теоретик яктан, теория ягыннан. Рената. Әйе. Нинди яңалыклар, ниләр белән эшлисең, нинди җырлар яздырасың, клиплар, тормышың ничек кайный сөйлә инде безгә. Ой, Булат, тормыш әкрен генә, Аллага шөкер, үз теге урысчалатып әйткәндә руслысына кирип бара. Ничек була әле ул руслы? Кәлия. Әйе. Кәлия. Руслыда русча булды. Әйе. Кәлия сүзләр. Үз урынына кайтып бара дип әйтсәң дә була. Инде гомумән үземнең иҗатыма килгәндә, үзегез беләсез инде минем пауза булып алды. Ел ярым тирәсе. Инде Аллага шөкер, шул сәбәпләргә төшенкелеккә бирелмичә, үземне кулга алып, үземнең карьерамны яңадан эшләрем белән башларга булдым. Ни өчен дисәң, бу минем инде иҗат һәрбер теге иҗади кеше миңа калса кичкенәдән хыяллана бит инде лай сәхнәгә чыгарга. Инде син шул адымны эшлисең, шуның кадәр көч бирәсең, шуның кадәр бөтен эмоцияңны, җан тәнеңне биреп эшләгәндә, менә тормышта булып ала шундый ситуациялар дип әйтмәйме, югалып каласың аз гына. Һәм инде борчыла башлыйсың, нәрсә булыр микән, монысын да уйларга кирәк, монысын да. Инде менә шуңа карамастан үземне кулга алып, яңадан үземнең иҗатыма урын бирдем. Һәм инде бүгенге көндә бик күп яңа җырларым бар. Әле алар берсе дә интернетта да, радиода да юк, радиода бара, минем аш күзләреңне дигән җыр гына. Әле калганнары ала бирсә, әкрен-әкрен үз вакыты белән ала бирсә, дөнья күрәчәк минем ул җырларым. Ул җырлар менә аш күзеңне аңлашыла инде, бу синең тормышыңа бәйле. Шулай бит, синең тормышыңа бәйле булган вакыйгаларга. Калган җырлар да шуңа бәйле булачакмы, әллә инде? Юк, калган җырлар позитив нотада дип әйтим. Бер җырым бар, менә әле генә мин ул җырны эшләттем Илдус Давлянов белән. Бу җыр бер көн калды дип атала. Беләсезме, ситуация... Темасы, исеме кызык. Әйе, менә... Бер көн калды. Төн булды инде, син бер көн калды дигәч, мин төн дигән Бер көн калды, Бер көн калды дигән бу җыр минем шушы гаиләмдә булган ситуациягә кадәр алынган иде инде бу җыр. Миндә ятадыр, ничектер менә була бит ул җырны аласың да һәм яздырмыйсың. Һәм яздырмыйсың да түгел. Менә эшеңнән чыгарып җибәрә алмыйсың шул җырны. Бөтенләй җаның, тәнең белән бирелеп, эмоциональ яктан күрсәтә алмыйсың. Мин моның өчен бик борчылган идем. Ул җыр минем ничектер калды. Үз вакытын көтеп. Әйе. Менә тагын бер кат киләбез. Менә минем ул девиз теге тормыш буенча дип әйтим. Һәр кешенең үз вакыты, һәр әйбернең үз вакыты диләрме? Шуның кебек бу җырның да үз вакыты килеп җитте. Инде белмим, теге күрәчәк булган шикелле, шушы җырда ничектер алынган. Һәм инде менә әле генә мин шул җырны үзем аша чыгарып, инде барып яздырттым. Аның эчтәлеге 1000 сум булып чыга. Эчтәлеге 1000 сум. Әйе. Анда сүзләре дә бик шундый titrәндерә торган инде алайса. Titrәндерә торган, йөрәккә керә торган. Әйе. Кашан ишетеп булачак бу җырны? Менә ала бирсә, ала теләсә, озакламаска тырышам. Үзең беләсең бит, әкрен-әкрен һәр әйберне үз вакыты белән чыгарып барабыз. Чыгарырга кирәк, күрсәтергә кирәк. Аның үзенең ниндидер теге изюминка вакытында диләрме инде ул менә вакытында инде. Әйе, дөрес иттереп, дөрес юлга җибәрергә кирәк. Менә әйтәләр бит, как корабль назовешь, так оно и поплывет, ты просто чалатып әйткәндә. Монда да шулай ук. Ярар. Уңышлар теләп калабыз инде менә бу гаилә сынаулары инде
Тиз арада бітсін иде инде. Тиз арада бітсін иде Бітсін булар. иде инде барса яхшы булсын иде. Білесің нәрсе дип әйтәсе килә. Менә сүздә юк. Һәр кешенең менә инде интернетта да күреп торабыз, әйме бик күп балалар да менә авыру, әйме һәр гаиләдә ниндидер менә шундый Бер шу мәшәкать бар. бер шу мәшәкате Кайгы бар бар. икән. Әйе, син үзең шушы моментка эләкмичә кешенең хәлен аңлый алмыйсың. Аңларга да кирәк түгел бер яктан, но менә минем тормышымда шушы ситуация бүгенге көндә мин моңа шундый теге игълан, теге вывод ясадым, әйме? Нәтиҗә ясадым. Һәр әйбер нәрсә өчендер бирелә бу тормышта. Дуслар, мен теге искә төшерәм инде, кемнәр белмәй, без әгәр дә утырда әйтсәк, моны инде ел ярым элек, әйме? Ел ярым элек Ренат Атайның тормыш дирәге ире бик куркыныч юл транспорт һәлакәтенә эләкте. Менә хәзерге вакытта инде реабилитация дип әйтик мен хәзер. Инде үзе аңына килеп, хәзер яңадан яшәргә өйрәнә, сөйләшергә өйрәнә яңадан. Барысын да яңа өйрәнәбез. Бүген көндә менә аякка басу, өстендә эшлибез. Әле йөрми, үзе утырмый. Саны белән үзе хәрәкәтләнә алмый. Аягымны күтәр дисәң, теге уң аягын күтәрә. Сол аягы белән әзрәк кенә менә бар моментлар әзрәк күтәрергә тырыша, булмый ди. Нәрсәдер менә баштан бит бөтен әйбер бара. Баштан монда. Баштан аны башына бик каты кан сауда, 1% тормыштан теге дөньядан тартып чыгардык дисәк тә була. Шуның өчен инде ышанам барса яхшы булыр дип. Ала бирсә бүтән төрлечә була алмый. Улым Аллага шөкер үсә. Икенче сыйныфта укый. Шундый тырышып укыймы? Әни укыйсым килмәй дип әйтәме? Беләсеңме, Булат, мин әлбәттә аннан теге отличник ясарга тырышмыйм, әйме? Мин аңа ничектер теге шундый аңлатам, монда салык, бу суган күбрәк була. Әйе. Бу кирәк димәк. Монда башата иде. Әйе, монда башата. Инде мин аңа гел аңлатып торам, улым укырга кирәк, белемле булырга кирәк. Белем кирәк, Белем кирәк, әйе. Билги кирәкме? Белем кирәк. Әйе, ул миңа башлый инде. Менә, например, Булатам оценкаларга килгәндә инде, әйме? Әйе. 4 ала икән, улым әйтәм, син 5 ала алдың бит. Нигә 4? Ну, әнми, нигә син шул оценкаларга биреләсең ди. Дөрес әйтә. Ну, Булат, аны бит аны дөрес әле аңлата да белергә кирәк балага. Әйе. Сүздә юк, оценкага бирелергә кирәк түгел. Ну, мин аңа беләсең нәрсә дип аңлаттым. Нәрсә дидең? Сөйләп күрсәтимме? Әйдә сөйлә. Мәйтәм, улым, менә без эштә эшлибез. Безнең эшләгәнгә безгә акча түлиләр. Син мәктәптә укыйсың, синең белемеңгә. Нинди синең белемең? Шул белемең синең оценка аша күренә. Әгәр дә синең белемле буласың килә икән, әлбәттә синең оценкаларыңда килешеп торырга тиеш синең белемең. Туры килеп торырга тиеш. Әйе. Шуның өчен бу миңа әйтә, әни мин бит аны аңламадым. Атың миңа иртә белән торабыз да, вот сиңа рәхәт, син эшкә барасың да хәзер өйгә кайтасың. Мин укырга барам. Мәйтәм, улым, ул бер үк әйбер. Син әле укыйсың, мин эшлим. Мин дә укыдым бит инде. Әйе, мин дә мәйтәм. Әйе. Мин әйтәм инде 2нче кабат башланды бит инде. Менә мин 2нче тапкыр 2нче класста әйтәм ул. Синең белән бергә укыйбыз. Ярдәм итәсеңме? Башта ярдәм итәдем. Хәзер субханалла мин кайтышка инде өйдә дә үзеңне калдыра башладым. Гел үзем белән теге өстерә биреп булмый. Җигет бит инде хәзер. Җигет инде үзе кайтып, утырып эшли, инде ашарга салып үзе ашый башлады. Теге үзе салып инде, мин теге салып биргәнне көтеп тор. Әйе, өйрәтәбез әкренгә. Мөстәкыйль үстерергә кирәк. Өйрәнсеннәр. Менә шулай. Ярар, безнең инде монда эшләр бара. Ит процессы китте. Ит процессы, ит процессын итне хәзер турыйбыз да. Суган, ит, һәм инде безгә монда, пишмаклар ясарга кирәк булачак, самсалар. Дуслар, без шулай итеп турадык итне дә, суганны да, туз салдык, борыч салдык, берсерәгә салды. Әйе. Болгаттык. Әйе, болгаттык перчатка белән. Һәм моны кырыга алып куябыз да. Нишлибез? Инде безнең камырга вакыт җитте. Җәябез дә безгә хәзер инде безнең вакыт бара, шуңа күрә монда хәзер бераз
Тизрәк Теге кыланырга булай кирәк. китәләр бит. Кирәкме? Нусрет кирәкме? Әйе. Шулай итеп салыйм. Алай кыланмыйча торыйк иде, яме? Шулай кыланык инде менә булайрак. Аннан Кара. Рената, ты... Сен разве белерсең нормально шулай? Әлбәттә. Әлбәттә. Аннан да күрәсеңме? Чүпрәк. Швабра. Шулай иттерсәң, җыдыр торырга да мөмкиннәр монда. Ярар. Авыр түгел бит булат. Шулай дисеңме? Ярар. Менә булды. Бүген бер проблема шешелде. Кара, камыр ризыклары идә пешерәсең, пешергә Пешерәм. Пешерәм камыр ризыклары. Бәлеш. Никадәр еш пешерәсең? Ахырга син мин беләсеңме булат, сөйләшкәндә Эшли алмыйм. эшли алмыйм. Мин бер әйберне генә менә нитә алам. Нәрсә ул? Инде хатын-кызлар бит инде биреу 10 эшне эшли алырга Менә мин булмыйм. Алай Без булдыра иратлар алмыйм. алай эшли алмыйбыз. Без бер эшне эшлибез икән, бер эш. Мин алай булдыра алмыйм булат. Аны алып куябыз. Менә булайрак әйе. Так. Еш пешерәмме мин шушындый Камыр ризыклар. камыр ризыклары. Ахырга арада еш түгел. Былай теге ике ир өйдә булганда ешрак туры киләдер. Бәлеш, пицца, треугольник, анда теге ватрушка кебек була бит сахар белән булай итеп пешернилар. Әйе. Монда аннары эчә башлады. Ну, син эшрасың бит монда, аннарны. Менә шуларны пешерә идем. Инде әле теге камыр эше буенча менә теге вафлилар була бит, вафельницада эшлиләр. Менә шундыйларны ясап маташам. Балага. Хәзер инде теге мондай әйбер, савыт, шат. Әйе, әйе. Минекәрдә шуң белән мавыгалар. Әйе, камырын әйберләп булат, син менә бу әйберләрне минем күтәреп куямысың? Кая хәтта күтәргәсең аны? Менә шулар. Бәкләп куярга менә шулай. Бөкләп, әйе. Так, әйе, шунда булса. Әйе. Яп куябыз. Рат. Тагын бер бөкләсәң дә була, менә тиз генә иттереп, вакытны сузмыйча гына үзенә эшләп. Бөгәрләнмиме ул? Юк, бөгәрләнми. Так. Менә шулай иттереп, Башсы килә башлады. Так. булат, син минем Камыр ризыклары турында сөйләштек. әйе, Булды. булды. Гомумән килгәндә икенче аш, беренче ашлар. Булай. Гомумән беренче аларны инде көндәлек эш дип әйтсәң дә була инде. Ашатырга бит кирәк, үзең ашамасаң да бала. Бала. Бала, әйе, беренче. Бала диеп. Менә балалар. Булды кебек, әме? Хәзер менә бу кырыларын итеп алам. Калын булып тормасын өчен. Әгәр дә юқарак булса, ул тизрәк тә пешеп чыгачак. Алайса әзрәк. Бездә татарларда ничектер самсаны бик еш пешермиләр шул. Менә мин Бездә әйтәм. ешрак пешмак. Әйе, менә мин дә бүген. Алай бик тәмле. Ни? Менә калса Калыныгы җитәме? калынлыгы җитәдер. Җитсә әйдә булачак. Хәзер без аны монда салабыз. Әйе. Менә монда пычак белән кисәргә ярый. Миңа калса бу хәзер әзрәк нитер кабарыр. Әйдә әз генә генә, хәр тиз генә итеп алыйм. Тагы да юқарак әйтәсеңме? Менә әз генә. Тишелмәс. Тишелми. Нә? Юк. Һә? Юк. Алай әйтмә син аны киңлеккә, чөнки безнең сыймаячак инде. Сыйдабыз. Ярар. Бакшы. Менә булай әйтәбез дидең дә. Син бит начальник. Ага, кой шунда булганчы. Хәзер. Мин сиңа хәзер махсус ана тәлинкә әзерләп куйдым име? Так. Пычак ярыйдыр име? Ярый иде, ярый. Менә шу бәләкәй пычак белән. Менә булай итәргә кушасың син миңа, әйме? Әйе, хәзер. Булай итеп бастырып та алсың булай. Хәзер без аны менә байтып эшлибез дә. Так. Менә монда бу беләсеңме шундый perfect clean дигән өслек икән. Киссән дә булай өстендә. Киссән дә булай. Һәм монда мой да саларга кирәк түгел. Без моны пешерергә куйганда, ананда духовкага, хәтта мой да сыламаячакбыз. Менә шундый техника. Монысын тегендә алып сал. Менә монда куеп тор, монда куеп тор. Әйе. Аерма юк бит. Буламы? Була. Теге мин perfect нәрсә дисең әле, clean покрытие булса да. Бу да аны мин бераз җыйм әллә? Җәй булат. Җитәме? Җәй булат. Менә, күрдеңме? Син аны юқарак иттең, әле без моны тагын җыя ала идек, зуррак булсын өчен. Ага. Күрдеп тора иде минем уклап тоткандан, эме? Минем Миңа калса ир кеше уклау тотырга тиеш түгелдер инде булат. Ә? Мин беләм, уклау тоткан кешеләрне дә. Шәп нәрсәсе бар инде. Бер яктан. Инде Ну, минеке юк. Синекен әйтәм бит инде мин. Түгел бит сүз монда синең турында бара, түгел. Ярар, шулай булсын. Тоткан юк. Бик сирәк.
Абылай егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Әйе. Һәм иң яхшы Монысында пешекчеләр барыбер, иратлар, онытмагыз. Миңа калса иратлар парикмахер өлкәсендә дә теге шундый менә шәбрәк Тагын инделкәдә, әйе. Парикмахерский булды инде яра. стилистлар менә хәзер бар ирләр. Ой, әйдә. Әйе. Юк, син дөрес Әйтмә, аңламадың. әйе. Менә стилистка стилистлар. киләсең. Хәзер бит инде бик күп кеше мөрәҗәгать итә стилистларга. Әйе. Булды. Теге матур, со вкусом киенергә. Монысын шырнап тагын Шырнап куймыйм да, җитә безгә. 4 әйдә 4 булсын. Кирәкми, Дүртәү. азапланмабыз. ярар. 4 самса менә дигән. Ага. Шунда калсын. Менә әйдә хәзер. Onun Карабыз, biz чакырабыз, специалистын белгечен чакырабыз безнең әле монда. Специалист керәчәк бу техника буенча. Әйе. Менә. хәзер миңа кирәк кашык. Мен теге вакыт кыса, мен шуңа сине ашыктырам инде бераз. Әйе, менә шул ашык торганда мин үзем каушый башлыйм шунда. Каушама син. Каушап торасың, әллә нәрсә эшләтәсең. Ага. Так, әйе. Ага. Кара әле бу чынлаптан ине читрә кирәк бит. Аны миңа да шулай теге Тоела. тоела алып Кагарга гына кагарга кирәк. кирәк. Минем Булат, кулым. кара Минем әле, кулым чиста. Булат, начинкасы шушлай гына калдырсам. Монсын мин без сиңа, мин сиңа да ярдәмче Монысы уже түгел. миндә. Мен сиңа ярдәмче түгел. Ярар. Ага, аны калдырмадык. Всё. Менә. Тәртип. Чиста. Тәртип. Беренче салып чыгам. Анар без аны треугольник формасы ясарбыз, әйеме? Безнең элементсда бик күп булган. Әйе. Эшелеге дә күп булган. Мен без аны аерым пешереп кыздырып бетерербез. Бәрәңге салып. Әйе. Без үзебезчә. Татарларча. Татарларча. Татарлар бик шулай эшләп бит. Бәрәңге. Так. Булды. Менә иң кызыгы. Иң кызыгы һәр треугольникны. Сен өйрәтәм бераздан. Үзем күргәнчә, үзем белгәнчәме? Да. Бераздан ярдәм. Юк. Әлегә эш пешмәк эшләгән кебек. Әйе. Так. Эш пешмәк. Хәзер туктап кулын сөртергә ирек тә бирмисез. Бирәм. Эш пешмәкне эшләгән кебек. Менә булай иттерәбез. Әйеме? Әйе. Эш пешмәк формасы бирәбез. Әйе. Тезрәк аңлатып җибәрергә кирәк кулны. Ага. Мосын хәзер монда. Хәзер яме? Тишеге калырга тиеш түгел. Ярар. Ничек Бөтенләй әйтәсез? полный ябып бетерәбез дә. Хәзер булат. Алай карама, син Менә, каушатасың син мине. Маникюр инде, маникюр. Кымач авыл иш. Булды. Һәм менә әйләндереп шалтыр тегендә. Шалт, Мөхәммәтҗан. Тегендә. Менә шулаймы? Вот, менә шу. Менә Булат. Менә бу самса дип атала. Аңладың? Аңладым. Бер ягын нирәк ал, ага. Берле кирәк. Сина калдыр. Әле ярый. Шапырасы килеп чыга. Син нәрсә ал? Ярар. Аш пишмәм. Менә алганда менә булайрак. Менә булай якынрак кирәк. Ярар. Ярдәм итим әллә? Әйт әйдә. Ха? Мин эшләгән юк башына, кара кызык икән. Мин ябышмый бит ул. Бар кулыңны әзрәк Манчестер. Манчестер? Бу яңа сүз булды бит бу Манчестер. Манчестер. Еже Манчестер генә. Манчестер дигәнне беләм, әйе. Әйе. Без менә рус теленә күчәбез мәллә. Юк инде урыс теле Сөйләшәләр. Манчестер. Кара мин икән ничек килеп күрдеңме? Идеальный эш пешмәк. Үзең идеальный кеше. Әй, шунда инде. Үзең бит. Бигрәк инде үзем дә шаккатам үземнең идеальный лыгыма. Әле минеке килеп чыкмаса әле ул. Ашылар әле минеке. Бара дөрес булдымы? Дөрес. А? Бу син идеальный булды. Тишек ясама тор. Юк. Честно. Үзең әйтмешләй. Тишек. Булды. Менә камырың юқарак булган. Үзең бит әйттең. Булды. Тизрәк пешә дидең. Хопа. Опа. Беренче карай шунда инде. Булды. Булды достар, безнең пешмәкләр хәзер. Хәзер инде без чакырабыз монда үзебезнең аш бүлмәсенә Америка компаниясе белгече Евгенияны. Тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта һәр вакыт агачыда Мили компаниясының белгече Евгения. Евгений, знакомьтесь, Рената. Очень приятно. Очень приятно, Ренат, какая вы красивая, весенняя. Спасибо большое. Рада встрече. Да, Булат, мне нужно еще Да, больше. каблучки. Ну, конечно, у него каблуки. О, ну ладно.
Давайте. У женщины должно быть все прекрасно, и на кухне ей тоже должно быть приятно находиться. Согласны? Полностью с вами согласна. И с техникой мили готовить легко. Сегодня вы готовите прекрасные самсы-треугольники. Да. Что-то посерединке. Булат уже как специалист озвучил, что не нужно смазывать эти противни маслом, потому что специально идет покрытие, как бы Булат сказал. Perfect Plane. Я запомнил. Именно. А печь я вам предлагаю данные треугольники на режиме конвекция с паром. Наши бабушки ставили сковородку с водой, чтобы влага поступала, чтобы поры быстрее запечатывались и более сочная начинка была. Но у этого способа сковородки есть свои недостатки и нюансы. Во-первых, прогорает дно духовки. Ну, то есть со временем такое пятнышко появляется на дне. Во-вторых, влажность нужна только в начале, а потом нужно, чтобы был сухой воздух. И эту сковородку горячую нужно оттуда вытащить. Миля Позаботилась об этом. позаботилась о нашей безопасности, о том, что духовка служила долго, и разработали режим конвекция с паром. Это запатентованный режим. Так. Мы выбираем его на панели управления, выставляем температуру. Я думаю, что нам нужно, наверное, будет где-то градусов 200 точно, да? 220. 220 даже? Ну, Для давайте начала, 10. потом убавим. Хорошо, давайте. Давайте 220 сначала, ага. И мы с вами сейчас выбираем, что нам нужно будет, чтобы она быстро разогрелась, и у наших треугольников была хрустящая корочка. Обязательно. И нам предлагается выбрать паровые удары. То есть в данном случае нам нужен паровой удар в начале, мы выбираем автоматический, и никакой сковородочки не подставляем, а просто, открыв духовку, поднимаем трубочку, подставляем стаканчик, и духовка сама заберет столько воды, сколько нужно. Надо ее напоить водой. Круто. Вода нужна даже в духовке. Всасывание воды окончено. Мы отправляем наш противень в духовку. Жмугом. И закрываем дверцу, как нам советует сделать эта духовка. Идет автоматический паровой удар, будет активизирован, как только достигнет заданная нами температура. И он будет подаваться в течение 5 минут. И в течение этого времени будет и жар, и пар. То есть как в профессиональных пароконвектоматах. И в технике мили есть много таких запатентованных режимов, которые делают нашу жизнь удобнее, комфортнее и вкуснее. И каждый четверг здесь, на Назарбаева 16, мы проводим тест-драйв, куда приглашаем и вас, и наших клиентов для того, чтобы познакомить с техникой мили, и чтобы каждый из вас, уже имея технику мили дома, мог пользоваться всеми функциями, которые в ней есть. Поэтому приходите к нам на Назарбаева 16, в наш салон-магазин на Чистопольской 26/5 и в Набережных Челнах, в наш магазин на проспекте Мира 8А, Медгородок. Произносите кодовую фразу «Темлекереш», и вы при покупке получите подарок. Вот. Женя, большое спасибо. Спасибо вам. Мы ждем сигнала, да? Да, конечно. Когда духовка издаст сигнал, там все мы достаем и крутим. Сейчас мы установим таймер, да. Да, нам еще надо будет немного там смазать, и, получается, Да, конечно. желтком и кунжутом, да? Вот это мы тоже можем сделать. Конечно. Все. Большое спасибо. Спасибо Зур рахмет. большое. Спасибо Ждем вам. на дегустацию. Спасибо. Спасибо. Удачи. Без Рената ще не зря пойду рубрика. Рубрика. Я, Рената, бұл әштебіз рубрика. Хамына бұл суғанларға сен енді Көз түшірдім. көз түшірдің, оларға қарадың, не үшін бұл деп сұрадың. Сен қазір аңлатам. Мен сеңа қазір көрсетешекпін артистлеріне. 5-6 артист. Алардың езі қапланған, алардың костюмдары бойынша сен аларның кім екенін білірге керек. Айтып бересің. Әгер де сен білесің екен кім екенін, демек барысы да яқшы. Суған өз орында қала. Әгер де білмейсің екен, шалт. Суған менің ішке кіріп кетеді. Қаян кіріп кеткенін аңлайсың. Тішілер. Сен суған яратам дедің. Мен суған яратам. Әзір ме? Аңладың беремін. Аңладым, кеттік. Ендік біріншісін. Мұнда біріншісінің енді аңлашыла кім екені. Ой, бұл бит менің яратқан Элвин Грей. Элвин Грейчик деген не алайса? Элвин Грейчик. Жоқ, Элвин Грей. Бұл да мотор айтылы бит, конечно. Radicule Action, Элвин Грей. Костюмы нешік сена? Костюмы, әлбәттә, аның стилі аңа келішіп тұра тұрған. Бұл кім? Азат Фазлыев. Тоқталі сен ашықма, сен құлларына қара, Фазлыевның құллары шындай юнлы, мекен. Данир Сабир. Міне көрдіңіз ме? Құлларына, міне, қолындағы
жыннары бойынша дұрыс итеп айттың. Данир Сабиров. Сабиров. Молодец. Бұл кім? Менің қолымдағы жыннары көрінмейінді. Бу ялгышмасам Филус Кахиров. Бір, бешке қайта санайым. Тоқта, әйбәтләп күрсәт. 2, 3, Раяз. 4, Решат 5. Тухватуллин. Все, өлгермәдің. Тухватуллин айттым. Белый микрофонна внимание обрати. Пожалуйста. Булат. Кісәгә тығып алып қайтып, балық белән бүгін ашым. Обещаем. Решат Тухватуллин. Тухватуллин әйе, молодец, шуны айтам. Ялгыштым, ләкин 5 деген шарат әйтеп өлгердім. Микрофонын күрә, Менә бит, менә. Телендә җаныйды монда микрофон. Нәрсә булар икән алга таба, әйме? Бердә белмим. Жаны да юк, микрофоны да юк. Күкрәге дә ни. Күкрәгенә дә жын үсмәгән. Бик нәтиҗәле, бик Ой, кызык. бу кем Бик микән? эчтәлекле рубрикадыр сәләгә. Булат Ниматуллин түгел. Я, Булат Ниматуллин моннан 2 тапкыр калынрак. Бу? Ябыграк. 5-кә хәтле саныйм. Туктан Булат. 1, 2, аша үземә. 3, Булат белмим. 4, 5. Балда. Кем? Айдар Рақипов бу. Айда, бит сиңа тулай аша демим. Менә берәр. Юк, менә уртасы нирәк булат, теге тәмлерәк. Тәмлерәкме? Дуслар, сезнең суганның кайсы җирен ашарга яратасыз? Мин уртасыннан башларга яратам. Сәдә күпме? Аны хәтле Ну генә түгел инде. тукта, башлыйм әзрәк. Су бир. Әнә су. Духовка эше бетермәгән бу суны. Ничек өйгә кайтырмын да кеше белән сөйләшермен икән? Син Тимур встречалар бармы әллә? Әле көн башланды гына бит. Башланса. Бу күп була Булат. Нормально, әйдә. Шал. Ага. Әйдә, син суган ярдәм китә. Жвачка кабарсың. Әйдә. Дуслар, Әйдә инде. Алла. Ни ашымы апельсин йесәң дә берәр. Тәмләп. Син яратмыйсың, мә кирәкме? Булат. Әле тагын бар бит, әле анда битмәде бит әле. Әле тагын эш. Мен хисләнә ашыйм. Барны беләсең инде син. Булар. Илназ Бах, хатыны белән. Әйе, дөрес. Кәчтүмнәреннән таныдыңмы? Оя. Бар шунда кәчтүмнәр яраталар. Һәр кешенең үз стиле була. Yo, мин әлбәттә зато аларны таныдым. Әйе. Венера Ганиева. Каян таныдың? Менә шундый стадный движениесеннән. Кай җиреннән танысың? Күкрәге, Күкрәге, так. бөдрә чәче, Илмира Сөләйманова. Түгел. Сөләйманова мондай күлмәкләр килешо. Чәчкә түгел. Чәчкә? Нигә түгел Чәчкә? соң чәчкәләрнең. Молодец, чәчкә. Һәм бу соңгы фотография иде. Бетте. Рәхмәт Булат. Ярар, менә бит бер суган. Суган ашып бетә ашамасаң кызык булмыйдыр инде ул. Кайда сиңа ярдәм иттем инде. Әле китап карашырга тиеши. Юк, мен бит өлгердем. Өлгердең булды. Калганын кайткач ашап бетерсең, әме? Ярый. Үзеңә кием, образлар, стиль. Кем уйлап чыгара, кем белән эшлисең? Стилистың бармы? Үзең шундый стильныймы? Үзеңдә вкус. Булат, мин дөресен әйткәндә интернетка мөрәҗәгать итәм. Гуглиш. Әйе, күбрәк интернетка мөрәҗәгать итәм. Инде күптәннән минем хыялым бар иде. Менә шундый булыр идем. Менә шушы образны киеп карар идем үземә. Килешер микән, килешмәс микән? Менә шулай итеп ничектер образлар килеп чыга. Үземнең иҗади менә шу сольны иҗадымны башлаганда, мин инде әлбәттә стилистлар белән эшләдем. Аны инде мин игълан итәдер, инде сөйлидер, стилистлар белән. Әлбәттә аларсыз булмый. Һәр әйбернең, һәр детальнең үз вкусы белән үз урынын алырга тиеш. Менә шуның өчен стилистларга да мөрәҗәгать итәм. Так что барып кибеткә ниндер күлмәк сатып алу, это не твоя история. Почему? Тиктерәсең. Сатып аласың. Тиктерәм. Сатып алсам бит ул Булат синдә генә булмый инде кием. Менә шунысы бар. Эксклюзив дигән әйбер түгел. Менә шунысы бар. Мин шундый кеше, миңа калса һәрбер хатын-кыз шушы телеэкраннар артында утырган да һәрбер хатын-кыз индивидуальлек һәм үзенең эксклюзив ниндидер образы булганын телидер.
Инде мин үземә калганда, килгәндә берәр кешедә күрәм икән үземдәге кебек киемне. Инде мин теге Мин ул киемне былай дәвам итәм. Мин ул киемне кайтам да өйгә, алам бензин, сибәм дә. Бурамга чыгып чиләктә яндырам. Юк, мин аны кимим генә. Һәм ул киелмәгән. Либо Анда киемнәр күпме синең? яки миңа Гардеробта. бүтән образлар Белем тулыландыра. тулыландырам әйе. Яра. Аңлашылды. Я җиңен җыртып атам яисенәсе җыртаган киләтегән. Рәхмәт. Бу да бирим тәмам. Без инде хәзер көтәбез берничә минуттан безнең самса пешеп чыгарга тиеш. Аннан соң дегустация карыйбыз, җиңәсеңме син бүген юкмы? Отарсың дигән син бу кукмара табасын. Карау шундый алтыннан эшләнгән беләсең. Менә буларның табалары, кстати, башка табаларга караганда кукмара табалары 5-6 мәртәбә озаграк хезмәт итә. Чөнки аның өслеге шундый менә нано технологиялар буенча эшләнелгән. Бу күренеп тора шулай. Әйе. Әле бирәтем менә булса. Төс биткәдә мотор. Тренд стайл линиясе. Мин үземә дә бик ошый. Минем идея дә бар шундый. Сиңа да киңәш итәм, җиң алмасаң, мин ышанам бүген җиңәрсеңдер дип. Мин дә ышанам. Минем бик бүләк итәсем килә, нишләп сиңа бүген менә бу табаны. Мин дә ышанам. Бик теге оста гына эшләдең, шуңа күрә көтәбез пешеп чыккан дуслар, пешеп чыккач та дегустация. Безнең теге самсалар пешеп чыкты бит дуслар, карагыз әле. Аккан бераз гына әйме, ләкин матур. Без аны йомырканың сарысы белән сыладык. Өстенә кунжут туктары, пешә күрмәме? Сиптек, пеш. Хәзер мин яп куям. Син әйткән идең, тестысы юқарак булган дип әйме, шулайрак булып чыккан булган. Кишелгән шуңа, мин антысына карап торам. Хәзер без аны матур тәлинкәгә куябыз. Сал, бераздан там мой белән сыласак та була. Әйе. Ул ялтырап торачак хәзер. Булды дегустация. Һәм беләсең кабарган. Матур булган бит. Син ашый үзеңә? Миңа Миңа ашый. Бу безнең татарча самса булган, дөресен генә әйткәндә. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әйдә без аны хәзер тәлинкәгә салабыз да, һәм инде матур итеп сылап куябыз, ям? Һәм дегустировать итеп карыйбыз. Тәмлек рәшебездә дегустация вакыты килеп җитте, һәм инде Рената Тейнең Гомерендә беренче тапкыр пешергән самсасын. Самсасын. Без хәзер Без түгел, мин хәзер. Син түгел. Мин ашамыйм менә. Теге суган исен бетерәсең килә. Менә бетерәсең килә. Мин башта ашыйм. Әйе, башта тикшереп карыйбыз. Әйдә. Синең самса фотодагы самсадан аерыламы? Һәм аерылса, никадәр? Миңа калса, беренче тапкырга бик тә тәмле күренә һәм матур күренә. Менә минем сүзләрне алдың. Минем сүзләрне әйттең. Дөрес, мин дә килешәм. Камыры аларның башкачарак булган ие. Башка төрле. Син аңлаттың, мин принцибын чыкларга тиеш. Мин аңа бәйләнмим. Карап торышка, чөнки бик аппетитный күренә. Булат тәмле булсын. Ой, Булат. Кыры тәмле бит бу чынлап та. Ашыйсың килә бит. Тәмлеме? Өстәле чыккан эмас монда. Булат, уялмыйсың дамы? Үзең генә ашап торасың, әйе. Үзем ашыйм әле. Сүндереп торыгыз әле камераны. Ә миннән суган исе килеп тора да. Тәмле, каралы тәмле булган. Үзем Син пешердем. кайткач, Рәхәтләнеп тора Булат. вообще шәп бит бу каралы. Туда сейчас килеп китте. Син ашаганга минем Юк, син, мин ашаганнан син җиңүче. ура. Бүген Ура. тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасын Тренд Стайл линиясе, аларның линиялары төрле була. Искиткеч шәп, сыйфатлы табаны, менә антипригарным покрытием дигән неме? Мин сиңа бик теләп һәм бик рәхәтләнеп бүләк итәм. Үзеңне сыйла, гаиләңне сыйла, кунакларны сыйла. Яңалары истәлеп торсын, кибетләрен беләсең. Амин, шулай булсын. Сиңа иң якыны, не буламча, Рихард Зоргдагысы. Барасың да тиеп кайтып китәсең. Яисә Павлюхинадагы урнашкан кибетләрне умен табырсың. Адреслары бар, Инстаграмда кирип карагыз, язылыгыз. Бик зур рәхмәт. Төрле акцияларда катнашыгыз, Кукмара заводы оештыра торган. Шул Инстаграм аккаунтында бар, аларның акциялары, бәяләр, бөтен нәрсә бар. Кибетләргә барасыз, тиеп алып кайтып китәсез. Менә дигән табалар, менә дигән пешерә, тормышыгызда менә дигән булачак. Да. Булды. Рәхмәт үзеңә. Әйдә, мин инде сиңа хәзер
микрофонны тапшырам, дөресрәге. Синең берничә секунд вакытың бар. Телевизион тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә, нәрсә дәргә телисең? Булат, телевизион тамашачыларга беренчедән минем теләп үтәсем килә сау сәламәтлек, озын гомер. Беләсезме, бер-ике сүз белән генә әйтәм, менә шушы безгә бирелгән тормышның кадерен белеп, куәтен белеп, матурлыгын күреп, рәхәтләндереп, туганнарыгыз белән, дусларыгыз белән талашмыйча, сугышмыйча, гел якты күңел белән генә яшәргә ясый иде. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Инде сез булмасагыз булмас идек без. Гел шушылай бергә матур тату яшәргә ясый иде. Без сезне яратабыз. Рената, бик зур рәхмәт сиңа. Матур теләкләрең өчен. Ул теләкләрең сиңа үзеңә меңе белән әйләнеп кайтсын дигән теләкләрне теләп, һәр бисә тагын бер бүләк бирәм. Янда безнең бу табаны, менә бу. Шундай хәлдә сумкалар бар. Пакеты да бар, намды сумкаларга салып кайтып китәчәксең, яме? Эко пакет. Аның içinde әле бар блокнот, ручкалар, магнитиклар, кирәкле әйберләр. Менә шундый эко пакет сиңа, яме? Эко сумка. Бик Моны килешә. булай торып та йөр булаймы? Менә шулай йөрерсең, яме? Менә шулай кайтырсың бүген өеңә. Менә күрдеңме, менә шул Кукмар язуы белән. Әйе. Иҗади уңышлар сиңа теләп калабыз, гаилә бәхете. Яме, барлык сынаулар инде артта калсын иде сезнең тормышыгызда. Амин. Үзеңә дә саулык, сәламәтлек, якыннарыңа да. Һәм дуслар, собулашабыз бүгенгә тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр атна сайын ТМ ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока-пока.